Рәмзия Ғабделхакова. Тау артында ҡояш бар. Яңғураз, яңғураз, яңғураз. Сулаған сайын телемнән, ауызымнан шул исем урғылып шыға. Бишара йөрәккәйем бу исемне ҡабатлый, ыңғырашып сыҡрап тибә. Бергә булған минутлар искә төшсә, шуларны сағынудан күңелем тулып, тәмләп йылыйсым килә. Миңа насыйп бәхетле мизгелләр нигә шулай аз икән соң? Алары да шундый кыска, күз ачып йомганчы үтеп тә китә. Ул мине алдаган гынадыр. Ул башка килмәс күренмәс тә инде. Ансат җиңел табылганның кадере булмый диләр. Ләкин мин ялгыштым. Ялгышларның да күңеллесе була икән. Яңғураз сүзендә торды. Икенче көнне кичен мотоциклы белән килеп тә җитте. Янына атыла бәрелә чыктым да, тугры кылы кебек каршына килеп тә бастым. Яңғуразым, менә бит син янәшәмдә, шундый якында гына. Күзләреңә төбәлеп, кулымны йөрәгеңә куеп, яратам дип пышылдыйсым килә. Син янымда булганда, бу дөньяда миннән бәхетле кеше юк. Тик нинди карар көтәсең бүген мине? Елатырмы бу кич? Елмайтырмы? Утка атармы? Бозлы суларга салырмы? Мин яңғуразны кычып, артқы утыргычка утырам. Асфальт юл буйлап Сарбия бистәсенә таба юнәләбез. Юнәләбез түгел, очабыз. Анда шундый матур алан бар. Ул аланда билдән кереп күмелерлек куе үлән. Аллы-гөлле чәчәкләр үсә. Без шул матурлык кочагына авабыз. Наргизә, сагындым, шакарим. Ул минем белән кызыксынган. Менә бит кайдандыр исемемне дә белгән. Бәлки ситарадан белешкәндер. Сәер, никтер үземнән сорамады. Я Аллам, нинди хурлык. Ул бит теге көнне исемен дә белмәгән кызны кычты, назлады. Ул көнне мин җаныма урын тапмый бәргәләндем. Төне буе йоклый алмадым. Аптырагач, башымны, йөрәгемне, җанымны изгән таштай авыр уйларны яртып бакчага чыгып утырдым. Ялгышым артык зур. Үртәлүем чамасыз иде. Сөйгәнем белән кавышу шатлык кына түгел, үкенеч газабы да китерде. Киләчәгем билгесез, томан эчендә иде. Йөрәгәрнүләрем йөземә чыккандыр күрәсең. Иртән Фатыйма апага җәпләнеп: "Наргизә туганым, сиңа ни булды? Күзләрең сүнгән, ширләмисеңдер бит", дип сорады. Ни дiyim? Тагы алдашырга туры килде. Әйе шул, тешем бик каты сызлый. Шуңа йоклап та булмады. Фатыйма апа шундук кулыма бер уч дару тоттырды. Мин аларны унитазга бәрдем. Теш сызлаудан дару күп. Тик менә җан әрнүләрен бастыра торганы гына юк. Әгәр яңғураз килмәсә, ни хәл итеп бетәр идем? Үзем дә белмим. Бәхетемә ул килде. Күңелдәге барча газап, икеләнүләр, юк, күккә очты димим. Алар әлегә үз яларына пысты. Әлегә, бүгенгә. Җанымда кабат өмет кояшы балкыды. Яңғураз мине ярата. Шулай уйлыйсы, шуңа шанасы килде. Ул мине ташламас. Юк, ташламас. Үзен üzülеп сөйгән, саф килеш куенына кергән кыз баланы ничек ташласын ди? Йөрәге таш түгелдер. Без бергә булырбыз. Шулай да сорыйм. Яңғураз, син мине ташламыйсыңмы? Ташламам. Бер кайчан да ташламам, Нәркис. Нигә Нәркис? Минем исемем Наргизә. Мин сиңа Нәркис диярмен. Ярыймы? Назлы гөлем бул. Яңғураз, син миннән көлмисеңме? Гаепләмисеңме?
Ул көттөрүп кенә җавап бирә. Юк, көлмим. Син миңа ошадың. Тик яныңа килергә кыймадым. Кичә түзмәдем. Кыз бала өеңә үзе килеп кергәч, карышмагач, кем баш тартсын? Мин бит ир кеше. Димәк, гаеплисең? Гаеплим. Кыз балага ла ярамый. Кыз бала үзен сакларга тиеш. Үзеңне дә, мине дә гөнаһлы иттең. Рәнҗемисеңме миңа? Ничек рәнҗим? Рәнҗеп нишлим? Янгураз сүзләрендә хаклык бар. Аның мине гаепләргә хакы бар. Әбием бу хакта белсә, бер сүз белән җиргә сеңдерер иде. Азгын дияр иде ул. Ләкин үкенүдән файда юк. Намусыңны бер югалткач, булмый табып, кайтарып, күпме генә утырсаң да үткәннәрне актарып дип уфтанырга гына калды. Уфтанырга, ләкин өметләнергә һәм үз бәхетем өчен көрәшергә. Мин сине яратам, Янгураз. Сөям дияргә ашыкма, асылым. Син мине белмисең. Бәлки мин бик яман бәндәдер. Шул. Чынлап та, мин аның хакында бик аз беләм икән шул. Кем соң син? Кем? Дип сорыйм. Янгураз карашын күккә төбәп уйланып тора да, бик җитди итеп, мин җил, ди. Җил? Ул бит ышанычсыз. Ул бит мизгел сайын үзгәреп тора. Бүген көн яктан, иртәгә төн яктан. Курыкма, җаным. Ышанычсыз түгел. Үз эшен белә ул. Җил ирекле. Җилне бикләп тә, бәйләп тә куеп булмый. Ул беркемгә буйсынмый, сатылмый. Аның үз юлы. Шулай булгач, җилдән дә ышанычлы көч юк. Аңлыйсыңмы шуны, асылым? Мин үпкәләп иренемне турсайтам. Алайса ник? Ник син Тамараны бикләп куйдың? Һәр кешенең ирекле буласы килә. Чөнки ул хатын кыз. Ул иренә буйсынырга тиеш. Ир кылы булыргамы? Юк, мин моңа риза түгел. Минем дә ирекле буласым килә дип, үҗәтләнеп кабатлыйм мин. Янгуразның ирененә мыскыллы елмаю куна. Һәм ул ике уйларга урын калдырмыйча, кырыс сүзе белән мине җиргә сеңдерердәй булып, син хатын кыз, ди. Миңа яман су булып китә. Күңелдә ризасызлык уяна. Горурлыгым кимсенә. Син усал. Янгураз горур елмая. Мин фәрештә түгел. Түгел шул. Фәрештәләр җирдә яшәми дә әле. Кайда яшисең? Күктә. Шулаймы ни? Үзең күрдеңме? Сизеп торам. Янгураз мине юр-юрти. Нишлиләр соң алар анда? Күктән ни ям, ни кызык бар. Бушлык ичанда. Олау-олау ташлар гына очып йөри. Без шуларны йолдыз дип саташабыз. Мин елмаям. Кит инде, кият сөйләмә. Нишләп йолдыз таш булсын ди? Якты ичалар, балкыйлар. Беләсең килсә, йолдызлар кояш кызлары алар. Ай-вай, алайса күктә дә күңелсез түгелдер. Шул хәтле кызлар булгач, фәрештәләр белән уйнап шаярып яталардыр, әйеме? Егетләр бармы икән соңында? Фәрештәләр күктә булгач, шайтаннар җирдә йөри инде алайса. Белеп тор, җаным. Мин шайтанның үзе булам. Шайтан мин, шайтан. Янгураз йөзенә ямсыз кыяфәт чыгарып мине тешләгән булып кылана. Аннары җитдиләнеп:
Нәркисгөл, мин сиңа бер ни вәгъдә итә алмыйм бит, асылым. Тамараны кая куйым? Ул бит кызымның әнисе. Беренче мәхәббәтем. Кем уйлаган шулай булыр дип. Мин аны кызганам. Авыру кешене ничек ташлыйсың? Бу бит имансызлык була. Син аны ташлама, Янгураз. Бергә яшәрбез. Үзем карармын, тәрбияләрмен. Хатыныңны да, сине дә, Ситараны да карармын. Теге бабайны да. Синең белән булыр өчен мин барысына да риза. Мин сиңа бик яхшы, тугры хатын булырмын, Янгураз. Ул миңа гаҗәпләнеп карый. Вай, уйлап шынлап әйтәсеңме, җаным? Җавап урынына аны үбеп алам. Янгураз кара төндәй күзләрен миңа туп-туры төбәп уйланып тора да: Нәркис, гүзәл гөлем, алып кайт миңа бер угыл. Иң зур хыялым угыл атасы булу. Миңа ир бала кирәк, ди. Алып кайтырмын, Янгураз. Тик син мине ташлама, яме? Янгуразның йөзенә бәхетле елмаю куна. Ул хисләнеп, мине кабат кочагына ала. Нинди ямьле алан бу. Нинди гүзәл сихри кич. Безнең мәхәббәткә ят күзләр түгел. Бары тик күктәге бихисап йолдызлар һәм күкләргә тоташкан биек таулар гына шаһит. Иксез-чиксез галәмдә без икәү, бары икәү генә. Кочак җәеп шатлыкны каршылыйм дисең, аның артыннан инде котсыз чырайлы хәсрәтнең мыскыллы елмаюы күренә. Безнең капкадан да алар икесе бергә килеп керделәр. Мин шатлык белән булышкан арада хәсрәт шыпырт кына өй түренә узган. Минем җизнәм үлде. Ял көне иде. Һәр вакыттагыча мунча ягылды. Һәм һәр вакыттагыча беренче парга җизнәм китте. Киткәндә әйткән сүзләрен дә хәтерлим әле. Фатыйма, заклама, алмаш киемнәр алып килерсең. Гап-гади сүзләр. Исән кешенең якты дөньяга итеп калдырган иң соңгы сүзләре. Иркенләп чабын, мин киноны карап бетергәч кенә киләм әле, дип кычкырып калды аның артыннан апа. Аннары миңа дәште. Наргизә, кил, телевизор карыйбыз. Хәзер ал чәчәк башлана. Бала чагасыман мин дә әкият карарга яратам бит. Тузан сөртүемне ташлап, Фатыйма апа янына килеп утырам. Тын да алмый икәүләп мультфильм карыйбыз. Настенька тылсымлы балдагын киеп, кабат куркыныч карашкы яшәгән утрауга китеп баргач, Фатыйма апа миңа сиздермәскә тырышып күзеннән тәгәрәгән яшь тамчыларын сүртеп ала. Шулай кисәк нечкәреп китүе өчен уңайсызланыпмы, аклангандай итенә. Менә шулай инде ул. Китәсең шул. Китми кая барасың? Карашкы шибәр егеткә әйләнеп, гүзәл кыз белән кавышкач, ул бала чагадай сөенеп кул чаба. Эй, Худайның рәхмәте! Югыйсә ничә тапкыр күргән караган әкияте инде. Ахыры ни белән бетәсе дә әллә кайчан билгеле. Барыбер кызык, мавыктыргыч. Яттан белсәң дә йотылып карыйсың. Фатыйма апа кисәк кенә урыныннан кузгала. Ой, Аллам, дөньямны оныттым тәмам. Барыйм тизрәк, Ләбиб көтәдер. Аркасын ышкырга кирәк. Бу аның ваемсыз ирле чагының иң соңгы бәхетле мизгелләре иде. Мунчадан ул картайган, суырылып төшкән тол карчык булып кайтты. Җизнийне затырга әллә инде бөтен майлы су килде. Урам тулы халык иде. Тик Ор каласындагы бердән бер туганы, энесе генә килеп өлгерә алмады.
Бигрәк ерак ара шул. Ташкенттан Рәмиләләр кайтты. Моңа кадәр аның ирен күргәнем юк иде. Танышуыбыз шунда булды. Рәмилә елады да елады. Фатыйма апа катып калган иде ахыры. Хәер, бик теләсә дә рәхәтләнеп еларга вакыты булмагандыр. Бар мәшәкать аның өстенә ишелеп төште бит. Әнәс миңгерәгән сарык шикелле арлы-бирле буталып йөрүдән узмады. Жизнине җиназалар өчен махсус киләнгән автобус белән алып киттеләр. Без машиналар артыннан җәяү генә бардык. Каберлеккә хатын-кызлар кермәде. Икенче көнне җыештыру юу эшләре тәмамлангач, бергә җыелып, Жизнине искә алып утырдык. Рәмилә күз яшьләрен сөртә-сөртә, мин әтине күрми дә калдым. Без кечкенә чакта ул я эшкә киткән, я төнге сменадан кайтып йоклаган була иде, диде. Аннары мин китеп бардым. Бигрәк әллә ничек булды. Безнең әти сөйләшми иде бит ул. Эшкәч кенә җыен юк-барны лыгырдап баш катыра иде. Шулай бит әни. Фатыйма апа карашын түбән иеп утыра. Күзләрен аяк очларына төбәгән килеш, авыр сулап баш чайкый. Мин гаепле, әгәр янында булсам, ул үлмәс иде. Никләр генә артыннан ук бармадым. Коткарып кала идем мин аны. Бәлки чынлап та шулайдыр. Чак кына алдарак барса, коткарып калганда булыр иде. Тик Жизни үлеп ятканда, ал чәчәкне карап утырдык шул. Миңа Фатыйма апа шундый кызганыч. Ул гомере буе җанына тынычлык, юату тапмаячак. Үлгәнче шул үкенече белән яшәячәк. Бу хакта ничә кат сөйләде инде. Ләкин тагын кабатлый. Ул мунчага килеп кергәндә, Жизни идәндә тәгәрәп ята торган булган. Куллары әле җылы иде. Аяклары боз кебек. Юынган, чабынган үзе. Ләбиб дип кычкырам. Кул-аякларын уам. Йөрәгенә массаж да ясадым. Юк инде, юк. Соңга калдым. Аз гына иртәрәк барган булсам соң. Рәмилә дә инде ничәнче кат әнисен юата. Ярар инде әни, газаплама үзеңне. Йөрәк белән шулай тиз китеп баралар. Больницаның үзендә булып та үләләр әле. Тем более салган кешеләр дип, энәсен кыстыра Әнәс. Әтиегез турында начар сүз әйтмәгез. Эшсә дә гаиләне кайгыртты ул. Әти әнисен дә карады. Ләбиб бик мәрхәмәтле иде. Үзең зарлана идең бит. Ишә, фәлән төгән. Бу Әнәсне, әгәр бер әдәм рәтле сүз чыкса авызыннан, шундый вакытта да кирегә сукалап утырмаса соң. Кызулык белән әйтелгәндер инде. Исән чакта җыен вак-төяк өчен бер-береңнең җанын кыйныйсың да, югалткач үкенергә кала. Рәмилә әнисен хуплый. Әти юмарт иде. Акча алган көнне бездә бәйрәм була иде. Хәтерлисеңме, Әнәс? Мин тартып керәм әле. Әнәс чыгып китә. Борчыла ул. Эштән яна. Сиздерми генә, ди Фатыйма апа. Ни сөйләгәнен үзе белми. Кайгыдан айнымаган әле. Да, бөтен забота Әнәскә төшәчәк хәзер. Әти булганда, как за каменной стеной. Бу сүзләрне Рәмиләнең ире Мансур әйтә. Ул шулай урысча кыстырып сөйләшә. Алар икәү гаилә альбомын актарып утыралар. Рәмилә әтисе исән чакларны, үткәннәрнең фотосурәтләрдә яшәп калган бәхетле мизгелләрен сагынып искә ала. Мин беләм инде. Үз башымнан кичте. Кеше мәңгелеккә китеп югалгач, хәтер төбеннән әллә нинди онытылган вакыйгалар калкып чыга да, бик мөһимгә әйләнә. Наргизә, Гөлзада апа үлгәч, сиңа да шулай авыр булгандыр. Без хәлеңне дә белмәдек. Кичер, гаепләмә, яме.
Үз башыңа төшмичә аңламыйсың икән. Шулай икән шул. Тик ул чакта моңа игътибар ителмәгән. Үтте инде. Вакыт әкрен генә дәвалый. Чынлапмы? Дәвалыймы? Гел болай авыр булмыймы? Гел шулай булса ничек яшәмәк кирәк? Ой, мин әнине югалтуны күз алдыма да китерә алмыйм, ди Рамилә. Кем күз алдына китерә дә? Кем көтә ди ул кайгыны? Рамилә белән Мансур кабат альбом өстенә иеләләр. Кара, әти нинди яшь монда. Шундый матур. Бу кайсы ел? 1959. Бу бит әни белән өйләнешкән еллары. Шулай бугай. Әйе, дим мин. Алар шул елны өйләнешкәннәр. Рамилә миңа гаҗәпләнеп карый. Син каян беләсең? Моңа кадәр бер сүз дәшми уйга батып утырган Фатыйма апа да сүзгә кушыла. Ләбиб белән уртак тел тапты ул. Төннәр буе икәү серләшәләр иде. Ниләр сөйләде ул сиңа, Наргизә? Мин яшереп куйган җирдән үземнең романны тартып чыгарам да Фатыйма апага сузам. Ул аны кулында әйләндергәли. Күзләрен кыса төшеп, йөзенә китерә. Аннары авыр сулап, булмый. Хәзер укырлык рәтем юк, ди. Күз ачыта. Бир әни үземә. Рамилә кычкырып укый башлый. Менә инде соңгы юлларга да килеп җитте. Фатыйма, Әнәс, Рамилә. Сез бу дөньяда минем иң газизләрем. Ул бу була калса, рәнҗемәгез. Бәхил булыгыз. Әнәс, әниеңне ташлама. Фатыйма апа утырган урыныннан калкынып куя. Шулай дигәнме? Әйе, әни. Үз кулы белән язган. И, мескенкәем. Китәсен сизгән икән Ләбиб. Тормыш белән үлем гел янәшә. Үлемнән башка тормыш юк. Ләкин тормыштан башка үлем дә юк. Кеше шуны аңлап, шуңа күнеп яшәргә тиеш. Рамиләләр китеп баргач, өй тагы да бушап, яман сулап калды. Авыр. Әлегә бик авыр. Ләкин бу үтәчәк. Хәсрәт килгәч, кеше башын учлап бераз туктап хәл ала да, аннары кайгысына күнеп, аны үзе белән ияртеп тагын алга атлый. Тормыш шулай дәвам итә. Ләбиб абыйның вафатыннан соң Әнәс тә олыгаеп, җитдиләнеп китте кебек. Хәзер элеккечә җил куып йөрми. Үзенә нинди дә булса шөгыль табып, гел йорт тирәсендә чуала. Ярый әле янымда син бар, туганым, ди Фатыйма апа. Син бар, Әнәс бар. Ялгызым ни кылыр идем? Ләкин мин дә, Әнәс тә Ләбиб абыйны алыштыра алмый. Беркем дә беркемне алыштыра алмый. Яныңда 10 кеше бөтерелеп йөрсә дә, ялгызлыктан тилмереп, күз яшенә буылып утыруың бар. Һәм киресенчә, яланда бер ялгызың басып калып та, синнән дә бәхетле кеше булмаска мөмкин. Миңа хәзерге вакытта беркем дә кирәкми. Эчем тышым яңгураз белән тулы. Миңа ул җитә. Ул хәзер миндә. Мин ул. Без бер тән, бер җан. Чөнки безнең балабыз булачак Яңгураз. Мин авырлы. Яңгураз дәртләнеп куя. Мен санысы вамын фәриштам, угылмы? Әлегә белмим. Ләкин ул синеке. Синнән башка бер кемем юк, Яңгураз. Зинһар ятка калдырма. Алып кайт үзеңә. Угыл булса алып кайтам. Кыз булса? Минем кызым бар, Асаля. Бу сүзләргә хәтерем калса да,
Никтер үпкәли алмыйм. Жаны теләгән йылан ите ашагандый. Сихерләнгән сыман тартылам бит бу кешегә. Мине аннан айырса да үлем генә айырыр. Йөзе кыяфәте, карашы, тавышы, күзләре, сүзләре барысы җаныма бик якын, кадерле. Яраткан кешеңә ничек үпкәлисең ди. Янгураз үзе дә ярата бугай. Килми калган көне юк. Төн уртасында булса да корыш айгыры белән очып килеп җитә. Сагындым шикәрем дип кочагына ала. Берничә мәртәбә Сираҗетдин әкә базарда, Ситара бакчада чагында иенә дә алып кайтты. Алтын чәчле авыру хатында дөнья кайгысы юк. Ашы ишә дә түшәмгә карап ята. Мин әле яшь, сәламәт, бөтен күзәнәгем наз мәхәббәт сорый. Суга чумган кеше яңгырда чыланудан куркамы? Нәркис гөлем, син шикләнмә. Мин сине дә, угылымны да ташламам, ди Янгураз. Тик сине монда алып кайтасым килми. Никтер күңел тартмый. Берәр фатир табарга кирәк булыр. Кайгырма гөлем, анысын үзем хәл итәрмен. Минем таныш мулла бар, качып кына никах укытырбыз. Майлы җаным, Тамараны да, сине дә рәнҗетмәм. Шулай ике арада йөрермен. Үпкәләмисең, асылым. Син шуңа ризамы? Риза булмый ни кыласың? Балага үз исемеңне, фамилияңны бирәсеңме, Янгураз? Ай, асаля, рәнҗетәсең. Үз баламнан баш тартырга мин имансыз бәндә түгелле. Угылымның атасы булырга тиеш. Янгураз, шул көннәрдә үк сиңа фатир эзләп табам. Күрешергә аулак җайлы урыныбыз булыр дигән иде. Тик мин Фатыйма апаны кайгылы көннәрендә ташлап китә алмадым. Бу эшне кичектерергә туры килде. Хәер, эш анда гына түгел. Кайгы килгән чүк, күңелдә икеләнү, шикләнү дә бар иде. Янгураз алган фатирга күчсәм, бөтен сер ачылачак бит. Өйләнгән кеше белән аулак яда очрашып йөрүемне белсә, Фатыйма апа мине минуты секунды белән чәйнәп өзәчәк. Аның хәер фатихасы турында хыялланасы да юк. Фатыйма апа хәтер саклап торучылардан түгел. Урышуы бер хәл. Миңа ышанычлы хөрмәте бетәчәк. Юк, әлегә Янгураз турында ялгышып та ычкындырырга ярамый. 40 елдан соң да беленер диләр дә. 40 ел көтәсе юк. Беленер инде ул. Без капчыкта озак ята алмас. Әлегә дәшмибез. Урамда мотоцикл тавышы ишетелүгә шыпырт кына чыгып китәм. Аяк очларына гына басып кайтып керәм. Миннән дә ыспай, тыйнак кыз дөньяда юктыр да кебек. Ләкин Фатыйма апа сорамый калмый. Кая киттең? Җаваплар төрле була. Кинога, дус кызга, йөреп керәм әле. Мине үгет нәсихәт озатып кала. Озак йөрмә, караңгыга калма, сак бул. Өлкәннәр барысы да бер төрле. Өйрәтергә ярата. Һәр кайсы яшьләргә акыл сатуны үзенең изге бурычы итеп саный. Гәрчә 40 тапкыр кабатланган ул акыллы сүзләрнең бер файдасы юк. Барыбер үзебез чакланачакбыз. Әби әйтмешли, кеше акылы кешегә ярамый. Өйрәтүләре күбрәк үзләре өчен. Әгәр бер хәл була калса, акланып җаныңа кадалачаклар. Әйттек бит, кисәттек бит, ник безне тыңламадың? Хәер, һәр кешенең үз язмышы, үз ялгышы. Ялгышмы яшәүнең кызыгы да юктыр әле. Бик күңелсездер ул бу дөньяда әүлия булып яшәүләре. Ялгыша хаталана акыл җыясыңдыр ул. Чынлап та шулайдыр. Шома таудан ансат кына шуып төшәсең дә, шундук онытасың бит. Шунда берәр түмгәккә бәрелеп борын канатсаң, анысы ныграк истә кала. Янгуразның әнисе Кырым татары булган икән. Сугышка кадәр алар оҗмахта, Кара диңгез буенда яшәгәннәр.
Гөлбакча эчендә утырган үз йортлары булган. Сугыш башлангач, Әминә апаның әтисе фронтка китә дә, шунда хәбәрсез югала. 1944 елның җәйге бер төнендә аларга хәрбиләр килеп керә. Иләреннән куып чыгарып ябулы машинага утырталар да станциягә алып китәләр. Ул төнне бик күп халык кулга алына. Тик ни өчен беркем белми, аңламый. Аларны мал вагоннарына төяләр. Һәр төнге поезд меңләгән бәхетсез язмышны салкын куенына алып, кайгы хәсрәт, ачлык, ялангачлык иленә кузгала. Вагоннарда ифрат кысан, тынчу була. Ишекләрне көнгә бер генә тапкыр ачып су бирәләр. Анысы да кемгәләгә, кемгә юк. Юлда тынчулыктан, сусаудан, йогышлы чирләрдән бик күп кеше кырыла. Мәетләрне туктаган бер җирдә ашык-пошык күмеп, кайчакта күмәргә дә өлгермичә ташлап кына да калдыралар. Әминәнең әнисе белән ике энесе дә билгесез җирләрдә ятып кала. Әминәне башкалар белән бергә шыр ялангач далада төшереп калдыралар. Буларны зата барган хәрби «Дөмөкмәсәгез яшәрсез» дип кычкыра. Дала уртасында бер нәрсәсез басып калган халык су эзләп китә. Бер чишмә янына туктап казык кагалар. Без шунда яшәрбез. Туганнар берләшеп, бер-берсенә булышып, әкрен генә тернәкләнеп китә. Җир казып җылы куыш ясыйлар. Иратлар якын тирәдәге авыл-калаларда үзләренә эш таба. 13 яшьлек ятим кызга хәер теләнеп, соранып йөрүдән башка чара калмый. Шулай йөри торгач, Әминә Шымкент вокзалына килеп чыга. Сугыштан кайтып килүче бер үзбәк солдаты аны күреп ала да, үзе белән ияртеп китә. Туган кышлагына кайтып җиткәч, күгәрчендәй арык, кечкенә кызны әти-әнисенә күрсәтеп, егет булай ди: «Танышыгыз, сезнең киленегез, минем хатыным шул булыр». Әминә белән Илморзаның бик озак балалары булмый. Туган берсе үлә тора. Бары янгураз гына сау-сәламәт булып үсә. Ләкин әнисе аны күреп сөенә дә алмый кала. Баласына ул чынлап та үз җанын бирә. Мин әнинең нинди икәнен дә белмим. Бер сурәте дә калмаган, ди янгураз. Ул чакта рәсемгә төшүнең ни икәнен белгәнмени безнекеләр. Ә син кемгә охшаган? Икесенә дә бугай. Әти күз борын әниеңнеке дия иде. Янгураз, ә синең хатының милләте буенча кем? Ул бит үзбәккә дә, кыргызга да охшамаган. Белсәм дә юри сорыйм. Охшамас шул. Ул бит марҗа, ди янгураз. Мин дә әти кебек армиядан өйләнеп кайттым. Роберт алдамаган икән. Без янгураз йортында, йомшак түшәкле киң караватта бер-беребезгә сыенып, иркәләнешеп ятабыз. Шул ук түбә астында, икенче бүлмәдә генә сүнгән карашын түшәмгә төбәп, аның ширле хатыны ята. Янгураз берничә мәртәбә Тамарасының хәлен белеп килде. Ашатып эчертеп тә алды бугай. Ә мин бәхетемә сөенә-сөенә, оятсыз рәвештә аларның уртак ятагында ауныйм. Ай, килешми, Наргизә. Яхшы кыз түгел син, Наргизә. Ләкин оят намуслар белән исәпләшә башласаң, күпме шатлыктан мәхрүм калырга кирәк. Юк, миннән булмый. Мин үз бәхетемнән ваз кичүче түгел. Янгуразым белән үткәргән һәр мизгел үтә дә кадерле, тансык миңа. Бар гаебем ярату гына лабаса. Ә мәхәббәттә гөнаһ юк диләр. Дәрте ташып торган сау-сәламәт ирдә гомер буе ширле хатын көйләп шиләнергә тиеш түгелдер. Аның да кешечә сөеп-сөелеп яшисе киләдер. Ә мин аңа бары шатлык кына бүләк итәм ич. Шулай бит, Янгураз. Нәрсә шулаймы? Син минем белән бәхетлеме? Ничек бәхетле булмыйм, ди Нәркис гөл. Тау артыннан калыккан алтын кояшым бит син минем.
Татлы балым син. Ялгыз бүре сыман яши торгач, тәмам кыргыйланып беткәнмен. Авыру хатын, сакау Сираҗетдин. Рәхәтләнеп сөйләшер кеше дә юк. Ә кем соң ул Сираҗетдин агай? Әтинең абыйсы. Сугыштан контузия алып кайтканда, тәки шулай өйләнмичә безнең белән яшәде. Миңа нык ярдәм итә ул. Бөтен хуҗалык аның өстендә. Алайса сиңа хатын кирәкми дә. Сираҗетдин әкә миңа угыл алып кайтып бирә алмый бит, гөлем, дип көлә Янгураз. Карынымда ир бала булуына шул кадәр ышана, өметләнә инде җаныкаем. Үзем дә малай булуын бик телим. Сөйгәнемне шатландырасым, шул бала белән Янгуразны үземә мәңгегә бәйлисем килә. Тик бу асыл ярны минем кебек үк сөендерергә, үзләренә китәргә атлыгып торучылар тагы да юк микән соң? Янгураз, син бер дә читкә йөрмәдеңмени? Башка хатыннар белән дим. Очрашмадыңмы? Әүвәл аның кайгысы булмады. Аннары шул тормышка күндем дә бугай. Үзең кул сузмасаң, сине дә күрми үтә идем. Ә Тамара сине ярата идеме? Минем кебек ярата идеме? Сөймәсә, ярып килмәс иде. Яраткандыр шул. Мондый егетне яратмау мөмкинмени? Мин Тамара турында күбрәк белергә телим. Тик Янгуразның күңел яраларын кабат кузгатмас өчен дәшмим. Сүзсез генә аның йомшак чәченнән, кытыршы яңакларыннан иркәлим. Минем аны, үзем өчен ифрат кадерле булган бу кешене таулар кебек горур, дала җиледәй кырыс, таулар артындагы кояш сыман серле, ялкын йөрәкле газиземне бик тә бәхетле итәсем килә. Бәхетем шул, Янгуразым, күңелемә нур сипкән, йөрәгемне җылыткан, тормышыма җан өргән якты кояшым. Сулышыннан исерәм. Кулы түгел, җиле кагылса да, тәнемә ут каба. Мин аны яратам. Башымны җуярдай булып яратам. Бар дөньяда гүя икәүдән икәү генә калганбыз. Гап-гади кешене шулай чамасыз ярату ярамыйдыр да бәлки. Ләкин мин шундый инде. Баканы сөеп, артыннан сазлыкка кереп чумучы исәр гашыйк. Без үлгәнче бергә булырбыз, әйеме, Янгураз? Без үлгәнче бергә булырбыз. Нәркис гөлем. Без палатада 4 хатын ятабыз. Миннән башкалар үз теләкләре белән бала төшерүчеләр. Инде эшләрен бетереп чыктылар. Шуңа сөенә-сөенә баядан бирле ләштит саталар. Берсенең тавышы зиңгелдәп тора. Колакны ярып керә. Башымны ички яктан үтмәс пәке белән кыралар кебек. Кайчан гына туктарлар. Тавыштан арыдым. Тавыштан гына түгел, тормыштан да арыдым бугай. Күземне мәңгегә йомып, дөньясыннан ук югаласым килә. Тегеләр ирләре, кайнаналары, тагын әллә кемнәре турында сөйләп бетереп, инде яңадан беренче эзгә кайтып төштеләр. Уф, кытылдык бит. Токсикоз белән җәфаланганнарымны белсәң, малакаем, ризыкның өстенә дә карыйсы килми. Судан да кыстыра иде бит. 2 ай буе үлә яздым. Бу бала дигәнең туганчы ук җилекне суыра башлый түлке. Минем токсикоз булмады, малай белән булган иде, бу юлы юк. Бәлки бусы кыз булгандыр, табасын калган. Кызлар кирәк, алар бөтен эшеңне эшли. Минем кызга 8 генә яшь, савытларны да юа, идәнне дә ялт иттереп куя. Кызлар рәхәт, ә малайлардан файда юк. Алар урамнан кайтып керми. Ярар, соңгысы булмас әле. Кызны да алып кайтырбыз. Машина эшләп тора. Көлешәләр. Эй, кызлар, ирләрнең үзләрен бер генә тапкыр булса да монда кертеп карыйсы иде. Нишләрләр иде икән? Нишләсеннәр, врачларны тибеп очырырлар иде.
Алар авыртуга чыдамый бит. Тешләре сызласа да үлә-үкерә башлыйлар. Козлова бигрәк тупас инде. Кызганмыйча рәхәтләнеп тапый. Мал суямыни? Абортка килгән хатыннарны яратмыйлар. Алар яратмый дип хәерче үрчетеп булмас инде. Мин җан әрнүе белән иренемне тешлим. Салкын кулларымны бушап калган ишемә куям. Ул юк. Ул юк. Улым минем. Газизем. Нәни янгуразым. Аны миңа күрсәттеләр. Шул Козлова дигән табиб булгандыр инде. Чынлап та хәтер саклап торучылардан түгел бугай. Тышкан баласыдай канлы кисәкне учларына салып миңа сузды да: "Менә кара балаңны. Бөтен килеш килеп төште", диде. 4 саны да төгәл. 14-15 атналык ир бала. Шул чактагы тетрәнүем. Үз кулларым белән кеше үтердеммени? Бер сүз әйтә алмыйча сулкылдап елап җибәрдем. Тик врач апа кызганмый, юатмый. Аның тавышы үтә кырыс. Сакларга кирәк иде. Шыңшыма. Югыйсә кан китүе бар. Китсен. Кан белән бергә тормыш китә. Кайгы хәсрәтләр, әрнү газаплар китә. Үлем куркыныч түгел. Ул мәңгелек тынычлык алып килә. Кайчандыр кайдандыр укыган идем. Кеше белән үлем бер кайчанда очрашмый. Без барында ул юк. Ул килгәндә инде без юк. Бу фикер миңа бик ошаган. Күңелне юаткан иде. Чөнки мин ул вакытта үлемнән курка идем. Төштән соң Фатыйма апа килде. Ул бу хәлләргә тәмам аптыраган. Ни әйтергә дә белми. Күземә карамаска тырышып, янымдагы тумбага алып килгән ризыкларны тизә. Менә бусы чия компоты бик файдалы, канны яхшырта. Анар да алып килдем. Гемоглобинны күтәрә. Кайнар килеш токмашны аша әле. Сиңа ашарга, ныгырга кирәк. Ашарга, ныгырга. Нигә кирәк? Озаграк газапланыр өченме? Сизеп торам. Әгәр бу хәлдә булмасам, Фатыйма апа мине эче бушанганчы рәхәтләнеп сүгәр иде. Әйтер сүзләре бәгыренә тиелгән, көчкә тыелып тора. Аның сеңлесе ирсез бала тапмакчы булган. Бу бит адәм хурлыгы. Кеше күзенә ничек карарсың, ни диярсең? Хәзер инде беркем дә Фатыйманың кадерле сеңлесен кияүгә сорап килмәячәк. Мәҗлесләрдә дә элеккечә күкрәк киереп түгел, әби әйтмешли, артыннан тын алып, иренен тешләп мыштым гына утырачак. Кыз баланың ялгышы туганнары йөзенә дә күләгә төшерә шул. Ике арада киеренкелек, сөйләшер сүз табып булмый. Югыйсә икебездә дә бер үк язмыш. Ул 30 ел яшәгән ирен, мин ярты ел очрашып йөргән сөйгәнемне, дөньяга туарга тиеш булып та тумый калган баламның әтисен югалттым. Айлар, еллар арасында аерма зур кебек. Ләкин гомер, минут, сәгатьләр, ай, еллар белән генә исәпләнми. Гомер бәхетле һәм бәхетсез мизгелләр белән исәпләнә. Бәхетле мизгелләр кеше гомеренең алтын баганасы. Аларны тартып алсаң, гомер ишелеп төшә. Уйларымны Фатыйма апаның гаепсенгән тавышы бүлә. Шулай булуы хәерледер дә әле, сеңлем. Ирсез бала тапканчы дим. Кеше белми калса, тагы да яхшырак буласы иде дә. Бар халык алдында бит. Эй, Алла! Мин акланмыйм. Каршы да дәшмим. Арыдым мин.
Фатыйма апа, йоклата торган укол када әле миңа. Ул миңа кызганулы караш ташлый. Хәзер кызларга әйтермен. Ниһаять, бөтен тавышлар тына. Йокы дөньясында жан әрнүләре ял итә. Ситары үлмәгән. Ситары исән. Ул инде бакчага йөри. Бу хәбәрне хәл белергә килгән Динара китерде. Ышанмый торуымны күргәч, шатлыклы хәбәрне беренче булып китерүенә сөенеп, кулыма шәһәр газетын тоттырды. Менә укы. Тәмухтан чыгучылар дигән мәкалә. Онда барысы да язылган, рәсемнәре дә бар. Динара киткәч газетка ябыштым. Әйе шулай. Ситары исән икән. Ул гына да түгел. Караташ кышлагыннан тагын 3 жан. Сиражетдин, ишәк һәм эт исән калган. Ул төнне Сиражетдин агай эт өргән тавышка уянып ишек алдына чыга. Карый тикшерә, беркем юк. Эт бәйдән ышкынырлык булып котырып өрә. Аптыраган карт Янгуразны чакыра. Бу юкка түгелде Янгураз. Ашыга-ашыга этне бәйдән ышкындыра. Кабаланып улы капканы ача. Аннары кире өйгә кереп, йокысыннан да уянмаган Ситарыны күтәреп чыга да, юрганын ие белән Сиражетдин агайга тоттыра. Йөгерегез, үргә, калага таба йөгерегез. Таудан ташкын килә. Син ди карт. Мин Тамарын алып чыгам. Ашыгыгыз. Без сезне куып җитәрбез. Ләкин өлгерә алмый. Нигә генә кире кергән ул? Тамары булай да мәйет белән бер иде ләбаса. Янгураз аны җаны тәне белән яраткан күрәсең. Миңа улына караганда да аны күбрәк яраткан. Соңгы мизгелдә аны сайлаган. Мәңгелеккә аның белән бергә киткән. Сиңа анда бармаска кирәк иде, диде Динара. Бармаска кирәк булгандыр шул. Ә мин тиле кебек йөгердем. Бу котышкыч хәбәрне ишетүгә йөгердем. Өлгерермен төсле тоелды. Кулларым белән җирне казып булса да аны коткара алырмын төсле тоелды. Ниндидер мөгъҗизага ышанып йөгердем. Ләкин таш, боз, туфрак боткасы белән тулаем күмелгән кышлакны, дөресе, кышлак урынын күргәч, аңсыз егылдым. Ашыгыч ярдәм машинасы чакырып торырга да кирәкмәгән. Алар булай да анда иде инде. Анда кеше күп иде. Кара ташны тау ташкыны күмгән дигән хәбәрне ишетеп, һәм минем кебек үк ниндидер мөгъҗизага, якыннарының, туганнарының исән калуына ышанып килүчеләрнең соңгы өметләре шунда өзелде. Төн булган, кешеләр йоклаган, беркем котыла алмаган. Барысы да җир астында калган. Тереләй күмелгән. 100 яшьлек теге әби дә, безгә очраган оялчан яшь хатын да, Янгураз да. Я Алла, нинди куркыныч, котышкыч үлем. Нигә өеңә кире борылып кердең соң син, Янгураз? Син исән калырга тиеш идең. Син безгә кирәк идең. Ситарга, миңа, улыңа, Сиражетдин агайга. Авыру хатынны коткарам дип, дөньяга туарга да өлгермәгән сабыеңны үтердең. Мине үтердең. Нәрсә дип шул кадәр бәргәләнәсеңдер? Ул җүнле адәм түгел иде, ди Фатыйма апа. Үлгән кеше турында начар сөйләргә ярамый да инде. Сине кызганып кына әйтүем. Син түгел балагына кирәк булган аңа. Барыбер өйләнәсе, рәхәт күрсәтәсе юк иде. Беләм инде. Юри шулай әйтә. Янгуразны онытуымны, кайгыдан айнып тизрәк элекке халәтемә кайтуымны тели ул. Инде ничәнче кат миңа Янгуразның әшәке ир булуы хакында сөйли.
Янгурас спекулянт, алдакчы аферист. Ул наркотиклар саткан, үзе дә кулланган, бүтін байлыгы пычрак акчалардан. Шулайдыр. Ләкин мин аны яраттым. Янгурас рәхимсез, кансыз бәндә. Ул хатынын тилешә көнләгән, бер кая чыгармый өендә бикләп тоткан. Шулайдыр. Ләкин мин аны яраттым. Янгурас сине алдаган, үзенә ир бала кирәк булганга гына яраткан булып кыланган. Балаңны тартып ала иде дә, артыңа тибә иде. Үзбәкләр хатын-кыз белән санлашып тормый, аларның үз законы. Шулайдыр. Ләкин мин аны яраттым. Яхшы кешеләрне генә яратырга ярый дип, кайда язылган соң? Минем тизрәк эшкә чыгасым, Ситараны күрәсем килә. Ни хәлдә икән ул? Сираҗетдин агай ни хәлдә икән? Аларга бер бүлмәле фатир бирелүе хакында газетта язганнар иде. Ул кечкенә таш капчыкка ишәк белән эт сыймагандыр, әлбәттә. Алары кайда икән хәзер? Ләкин Ситараны күрергә насыйп булмады. Мин эшкә чыкканда, ул бакчада юк иде инде. Караташтагы фаҗига турында ишетеп, Тамараның туганнары килгән. Һәм Ситараны Түбән Новгородка алып киткәннәр. Шулай итеп, соңгы юанычымны да тартып алдылар. Янгурас белән бәйле соңгы җептә өзелде. Кеше үз-үзен юата белергә тиеш. Чөнки үз хәлеңне синнән дә яхшырак аңлаучы юк. Менә мин дә үземне үзем юатып маташам. Бар шатлыктан мәхрүм калган шыр ялангач буш күңелемә көзге яңгыр булып акылымның салкын тамчылары тама. Дөньяның яме калмады. Тормышымның кызыгы бетте дисең. Уйлап кара әле, Наргизә. Майлы суга килгәндә ниең бар иде соң? Үз төбендә беренче мәхәббәтеңнең йодрык эзләре. Ә күңелеңдә җилләр уйный иде. Шулай булса да син тыныч кына яшәдең. Тормышыңнан бик риза, канәгать идең. Син әле ул чакта Янгурас дигән кешенең дөньяда барлыгын да белми идең. Ләкин ансыз да бик яхшы яши идең. Сиңа тыныч иде, рәхәт иде. Шулай бит, Наргизә? Янгурас сиңа кем соң? 7 ят кеше. Әйләнә тирәңә кара. Егетләр беткәнме? Аларның кай җире ким? Әллә ярата белмиләрме? Нәрсә дип Янгуразга капландың әле, кызый? Ни гомер жүләр сыман саташып йөрисең? Ул инде әнә әллә кайчан үзенең яраткан хатыны янында. Алар теге дөньяда да бергә. Оныт син аны, Наргизә. Якты дөньяга кара. Башкаларны күр. Тот та бер шәп кенә егеткә кияүгә чык. Җаныңны юатырга бала тап. Үткәннәрне барыбер вакыт тузаны күмеп китә. Аларны үзгәртеп тә, төзәтеп тә булмый. Янгуразны да кайтарып булмый. Борчыма аның рухын. Оныт син аны. Оныт. Бүгенге белән яшә, Наргизә. Тормышның рәхәтен күр. Син исән иш. Үлмәгән. Мин үземне шулай дип юатам. Үземне юата-юата таш балчык актарам. Мин һәр көнне монда киләм. Кайчандыр Караташ дигән кышлак булган урынга. Таудан төшкән ләм инде тыгызланган, утырган. Башта аны актарып мәйетләрне эзләп алмакчы булганнар да, файдасызлыгын аңлап, бу эшкә кул селтәгәннәр. Караташ хәзер ачык каберлек. Ә мин казыйм. Тәмам хәлдән тайганчы казыйм да, аны табуыма өметемне өзеп, изгәләнеп елый башлыйм. Каршымдагы таулар өстенә көлтә-көлтә үпкә ләгънәтем ява. Нигә шулай рәхимсезсез таулар,
Сез шундый биек, шундый көчле. Көчлеләргә рәхимсез булу килешми. Тау астында да тормыш бар. Тау астында сезгә бик кечкенә булып тоелган кешеләр яши. Алар бер-берсен яраталар. Аларның бәхетле буласы килә. Сезнең гомер чиксез, кешеләрнеке шундый кыска. Нигә сез минем сөйгәнемне тартып алдыгыз, таулар? Ул бит сезне шундый ярата иде. Кайтарыгыз миңа янгуразымны. Кайтарыгыз. Ләкин таулар дәшми. Таулар мине күрми, ишетми. Алар артык зур. Алар горур. Алар куеннарына кояш хәтле кояшны яшерәләр. Йөрмә кеше көлдереп, акылдан язган диярләр. Синдә генәме кайгы? Бүтәннәренә, хәтта иң якыннарын югалтканнар да алай кыланмый. Аларга җиңел дип беләсеңме әллә? Сабыр булырга кирәк. Кем инде сөяркәсе өчен шулай üzгәләнә? Җитәр, туганым, туктат бу эшеңне. Мин Фатыйма апа белән килешәм. Балчык актарып, ләм туфрак арасыннан аны эзләп йөрүләрем бер кирәксез, файдасыз эш икәнен үзем дә аңлыйм инде. Янгуразның җансыз гәүдәсен табудан миңа ни юаныч. Башка бармыйм, апа. Барма шул. Безнең халык кайгысын эчкә йота ул. Урыс кебек такмаклый уламый, әртисләнеп тә йөрми. Мине дә оятка калдырасың бит. Килешмәгәнне. Миңа чынлап та оят. Язмышка күнәргә кирәк. Нигә шул хәтле кайгырамсың әле? Бар газаплардан коткаручы үлем бар лабаса. Үлгәч, анда аның белән очрашырбыз. Бәлки. Сәер. Үлем мине әни белән, аның белән очраштырачак. Я җитте инде. Минем башка әллә нинди тиле уйлар уялап маташа. Әллә чынлап та акылдан язам инде. Фатыйма ападан оят. Ул әнә гомер иткән ирен югалтып та зарланмый, бәргәләнми. Көн сайын йылый каберлеккә дә чапмый. Аңардагы сабырлыкка шак катарлык. Әкрен генә мин дә ойный, үз хәлемә кайта башладым. Янгураз белән бергә үткән көннәр ерагайган сайын, алар чынлыгын югалта бара. Гүя барысы да бер матур төш кенә булган. Мин кайгы томаны эчендә адашып йөргәндә, Майлысудан онлап гаилә бер юлы күчеп киткән икән. Ничә елдан соң корган уяларын ташлап, дәррәү кузгалып, Кырымга киткәннәр дә барганнар. Гомерләре биредә үткән югыйсә. Гаҗәп хәлләр. Сәер хәлләр. Кырым татарларының аягы җиңел булды. Алардан соң немецлар кузгалды. Аннары яһүдләр, кем Кырымга, кем Алман иленә, кем Израильгә. Майлысуда күчеш чоры башланды. Китәм дигән кешегә шикләр, капкалар, юллар ачылды. Туган як дәшә, ватан тарта диләр. Мин әлегә бу сүзләрнең асылын, мәгънәсен аңлап та бетермим бугай. Әллә яшьлегем белән, әллә инде үзем башкаларга охшамаган үзгәрәк, сәеррәк затмы. Туган якны өзелеп сагыну хисе юк миндә. Юк нишләптер. Алай дисәң, Фатыйма апа да бик üzгәләнми кебек. Югыйса җаны теләгән вакытта туган якка кайтып китә алган. Беркем тыймаган, юлына киртә кормаган. Үз ирекләре белән килгәннәр. Шунда гомер иткәннәр, бер кая китмәгәннәр. Димәк, ошаган биредә, начар булмаган. Ә менә тегеләр китте. Ярый дигән сүз чыгуга, дәррәү куптылар да киттеләр. Аларның ватаннары безнекеннән ямьлерәкме әллә? Нигә миндә ватан тойгысы, аны сагыну хисе юк икән соң?
бәлки, минем ватаным да юктыр. Алар бит шулай диләр. Без ватаныбызга кайтабыз диләр. Гомерләре майлы суда үткән, күбесе шунда туган, үскән, укыган, эшләгән, оя корган кешеләр. Авыз тутырып, горурланып, без ватаныбызга кайтабыз диләр. Аларны да көтәләр, шатланып каршылыйлар. Ә безне кайда көтәләр? Нигә миндә немец түгел икән? Мин дә Германияга китәр идем. Китәр идеңме дип ышанмыйча кайтарып сорый Клара. Туган җиреңне ташлар идеңме? Клара безнең бакчада тәрбияче булып эшли. Аның әтисе фашист булган. Сталинград сугышында әсир төшеп, бу якларга килеп эләккән. Шунда бер украин кызы белән танышып өйләнешкәннәр. Хәзер фашист абзый юк инде. Ләкин Клара барыбер әнисе, ире, 2 баласы белән Германияга китәргә җыена. Әтисенең туганнарын эзләп тапкан. Хәбәрләшкәннәр, тегеләр чакыру җибәргән. Синең дә туган җирең Германия түгел. Китәсең ич, дим мин. Ләкин Клара горур, аңарда ариецлар каны кайный башлаган. Минем тамырларым Германияда. Минем бабам барон булган. Клараның тәкәбберлегенә ачуым килә. Әтиеңнең каберен дә үзең белән алып китәсеңме? Барон оныгы тиз генә җавап бирә алмыйча югалып кала. Бер тын уйланып торганнан соң миннән киңәш сорый. Нишләргә соң? Менә шулай шул. Тамыр анда, ботак тегендә, яфраклар җирдә, чәчәкләр җилдә. Җый хәзер аларны. Ләкин барыбер китәләр. Җитәкчеләр, укытучылар, табиблар, инженерлар, кыскасы, укымышлы, зыялы халык, яхшы белгечләр китә. Аларның күбесе китүчеләр милләтеннән булган икән. Майлы суда кыргызлар күбәя башлады кебек. Элек былай еш очрамыйлар иде. Безнең бакчада да кара тут йөзле, кысык күзле балалар ишәеп китте. Нәкъ җиңү көнендә мөдиребез Эльза Фридриховны озаттык. Аның йөзендә сагышның әсәре дә юк. Киресенчә, ул шул хәтле шат, бәхетле иде. Гомер буе майлы суда яшәгән кешенең ватаны Алман иле икән. Аннары моңа шанасы да килми. Ләкин шундый имеш-мимешләр йөри башлады. Имеш озакламый урысларны, татарларны да куачаклар икән. Кайбер зур калаларда русских в Рязань, татар в Казань дигән язулар күтәреп, митинглар үткәреп яталар имеш. Юк, булмас, ди Фатыйма апа. Гомер буе шунда яшәдек, дус тату яшәдек. Без дә китсәк, кем генә калырсың? Монда күпчелек килгән халыкла баса. Урыс-татар арасында китүчеләр әлегә күренми. Киресенчә, китүчеләрнең таза шәп йортларын сатып алып, яхшылап төпләнергә, үлгәнчә шунда яшәргә җыеналар кебек. Әмма дөнья тыныч түгел. Әле тегендә, әле монда чуалышлар. Кемгәдер әрмән, кемгәдер үзбәк, кемгәдер төрек ошамый. Әле бу, әле теге тарафтан шомлы-шомлы хәбәрләр килә. Чәчләрен үрә торырлык хәлләр турында сөйлиләр. Куасайда үзбәк белән мөсхит төрекләр арасында зур гауга чыкканда, бер-берсен суеп йөриләр имеш. Тавыш юктан гына башланып киткән ди югыйса. Бер төрек егете базарда җиләк сатучы үзбәк кызына яман сүзләр әйтеп, җиләген җиргә әйләндереп каплаган. Моны күреп торган үзбәкләр кимсетелгән кызны яклап йодрык уйнатып алганнар. Мөсхит төрегенә дә үз теләктәшләре табылган. Кечкенә генә низах зур гаугага әверелеп чып-чын сугышка сәбәп булган. Очкыннан ялкын кабына диюләре шулдыр инде. Хәзер ниндидер үзбәк оешмасы халыкны төрекләргә каршы котыртып йөри икән. Мөсхит төрекләрен үз җирләреннән куа, йортларын яндыра башлаганнар. Алар бик елгыр, шума халык, күбесе сату алу белән эш итә.
Тормышлары нык, җитеш. Месхет төрекләрен үз җирләреннән куа, йортларын яндыра башлаганнар. Алар бик елгыр шома халык. Күбесе сату алу белән эш итә. Тормышлары нык, җитеш. Бәлки шул байлыктан көнләшү дә бардыр. Ялгыш корбаннар булмасын өчен, үзбәкләр үзләренекенә яшел әләм тараткан. Түбәсендә шул әләм җилфердәгән йортка тимиләр икән. Талау үтерештән куркып, төрекләр йортларын, бар мөлкәтләрен ташлап шәһәрдән кача ди. Кокындта да шул ук хәлләр. Әндижанда бер төркем яшьләр әрмән белән яһүдләр яшәгән кварталны пыр туздырган. Наманганда берничә урыс солдатын үтереп ташлаганнар. Мондый куркыныч хәлләрдән соң Фиргана даласыннан төрекләр генә түгел, башка халыклар да качып китә башлаган. Аларның әзер квартир йортларына үзбәк кыргыз кереп утыра икән. Аптырап, гаҗәпләнеп сөйләделәр. Шәһәр йортын гомерендә беренче тапкыр күргән бер авыл сантые 4нче каттагы квартирында атын да үзе белән асрый икән. Тирә-яктагы кала салалардан көн саен диярлек шумлы хәбәрләр ишетелеп торса да, майлы суда тыныч әле. Тормыш бер көйгә дәвам итә. Ник син минем кебек түгел дип бер-берсенең бугазына ябышучы юк. Безнең күршегә Ош шәһәреннән бер татар гаиләсе күчеп кайтты. Элекке күршебез Зөлфия апа ире белән Кырымга киткән, йортын буларга калдырган икән. Румия Зөлфия апага туган тиешле булып чыкты. Ул поликлиникага шәфкать туташы булып урнашкан. Яшь аралары шактый булса да, Фатыйма апа белән серләре килешкән. Менә шул Румия безгә кергәч, Ошта булган котышкыч хәлләр турында сөйләп утырды. Бу турыда ни телевизордан күрсәтмәгәннәр, ни газетада язмаганнар. Румия сөйләгәннәрне үзем дә белмим, нигәдер дәфтәремә язып куясы иттем. Быел җәй башында булды бу хәлләр. Мин эштә идем. Бер хатынга операция ясарга әзерләнәбез. Шул чак урамда гау-гау дигән куркыныч тавышлар, кычкырышлар ишетелә башлады. Тәрәзәдән карасак, урам буйлап кара болыт булып, чалгы, көрәк сәнәкләр күтәргән ирләр төркеме килә. Башта әле берни аңламадык. Аннары сөйләделәр. Имеш, үзбәк белән кыргыз арасында җир өчен бик зур гауга чыккан. Үзбәкләр бу безнең борынгы җир, монда гомер-гомергә безнең халык яшәгән дип, кыргызларга дәгъва белдергән икән. Тегеләр дә кызу халык бит. Авыллардан барча ир-ат халкын җыйнап, үзбәккә каршы күтәрелгәннәр. Менә шул ярсыган халык кулларына ни иләксә шуның белән коралланып шәһәргә бәреп керә дә, бер-берсен кыра башлый. Галәмәт бит, Фатыйма апа. Карап торсаң, үзбәк ни дә, кыргыз ни, безгә бары бер кебек. Бер үк халык, бер үк дин, шаклар катарлыгы инде, ни кыланалар бит. Дөньяга сыймагандай бер-берсенә ябырылмасалар соң, аннан башка да җирдә хәсрәт җитәрлекләп баса. Ул көнне кичкенә улым өйдә бер үзе калган иде. Квартирабыз беренче катта. Улым тәрәзәдән бөтенесен күреп торган. Миңа шалтырата. Әни, мин куркам, бүген мине үтерәләр ди. Йөрәгем жу итеп китте. Көне буе җаныма урын тапмый газапландым. Өйгә йөгереп кайтыр идем, тик кая ул, җибәрмиләр. Җай чыккан саен, зинһар бер кая чыкма, өйдә генә утыр дип улыма шалтыратам. Безнең йортка таба килүче котырган халыкны күргәндә, куркуыннан урамга атылып чыккан бит, балакаем. Улымны бер солдат күреп, үз янына танык өчен алган. Рәхмәт яугыры. Безнең солдатлар урамда буталып йөрүче байтак баланы коткарып калган шулай. Ләкин үлүчеләр дә шактый. Больницага яралыларны ташып кына тордылар. Чып-чын сугыш булды. Атышлар төнгә кадәр барды әле. Фетнәчеләр тәмам акылдан язды. Имеш, шул кичтә эштән кайтып баручы фабрика кызларын суыткычлы машиналарга төяп туңдырып үтергәннәр дә елгага ташлаганнар. Ул бичараларның ни гаебе бар инде? Бу кытырган халыкны көчкә бастырдылар. Армия катнашмаса, белмим ни булып бетәр иде. Тагы бер серне ачам инде сезгә.
Бу кадәр галәмәтне гади халык оештырмаган. Читтән котырту булырга тиеш. Төрле халык арасында юри ызгыш талаш китереп чыгармакчы булалар. Кемнәргәдер бу фетнәләр, сугыш кирәк. Больницага килеп эләккәннәрне яралардан гына түгел, наркотик сөрөмөннән дә арындырдык бит. Чөнки кыргызларның барысы да диярлек наркотикка кыйынган. Берни аңларлык хәлдә түгел иде. Аларга шул төнне наркотик кушылган аракы чиргәннәр имеш. Әрҗә китереп торганнар. Бушка булгач, рәхәтләнгәннәр шуны ичеп. Шуңа күрә акны карадан айырмаслык булып ярсыган, шул кадәр яман кыланганда инде алар. Кыргызлар алай кансыз, агрессив халык түгел бит. Ничә ел шулар арасында яшәп, бер начарлыкларын, кырын карашларын күргән булмады. Юмартлар, сабырлар, ярдәм итәргә генә торалар. Дөрес, бик горур, ирек ярата торган халык. Алла сакласын, майлы суда шундый хәлләр була күрмәсен тагын. 2-3 еллар элек ашта чакта ук сөйләгәннәр иде. Аппак сакаллы бер бабай хәбәр таратып йөргән имеш. СССР бетә дә, илдә гражданнар сугышы башлана икән. Әзер торыгыз, дөньялар бик буталачак, ата улны, ана кызны белмәячәк дигән. Күреп торабыз бит, ни генә кыланмыйлар. Халык акылдан яза бугай. Ахыр заман җитә имеш. Булай булса җитәр дә шул. Китәргә кирәк моннан, Фатыйма апа. Исән чакта китәргә кирәк. Кая китәргә соң, туганкаем? Кая булсын, туган якка? Эй, сеңлем, анда безне кем көтә? Безнең ише гади халыкка кайда да бер тары боткасы инде. Күрәчәгең булса, алдыңдагы ашка капланып та тончыгып үләсең диләр. Мин куркам, Фатыйма апа. Эчем тулышым хәзер. Улым өчен тир калтырап торам. Курыккач, ник монда күчеп килдегез соң, Румия? Бер кузгалгач, Рәсәйгә китәсе булган. Һаман яхшыга өметләнәсең бит, Фатыйма апа. Монда тыныштыр. Үз йортыбызда иркенләп яшәрбез дип кызыгып кайткан булдык. Ни әйтсәң дә, майлы суда урыс татар күбрәк. Укыган, культурный халык. Аннары Зөлфия апа да бик үгетләде. Йортларын алучы булмады бит. Ташлап калдырырга жәл. Шулай диләр шул. Алданрак кубучылар уңган ди. Хәзер бәяләр ойлап түгел, көнләп төшә. Чөнки китүче күп. Әнә Куасайда квартирларын келәм бәясенә калдырып киткәннәр. Шул хәлгә калмагай, Аллам сакласын. Малга карый җан кадерлерәк дисәләр дә, малы юкның җаны да юк шул. Шыр ялангач калып булмый. Гомер булса, яшиселәр бар. Фатыйма апа белән Румия шулай уфтанып, зарланышып, шактый утырдылар. Мин аларга кушылмадым. Күрше хатыны күңелгә шом салып чыгып китте. Ул төнне мин тынычлап йоклый алмадым. Төне буе саташып чыктым. Әллә нинди буталчы, куркыныч төшләр кирип бетте. Имеш, майлы су урамы буйлап барам икән. Каршыма сәнәк чалгы күтәргән кап-кара киемле ирләр төркеме килә. Мин алардан куркып тауларга таба йөгерәм. Тырыша өскә үрмәлим. Шул чак карасам, таудан вак-вак ташлар, балчыклар кыйыла. Мин куркып калам. Хәзер инде ни төшеп, ни менеп өлгерә торган түгел. Зур ташларга сыенып басып торам. Әгәр бу гарасат туктамаса, котылу юк. Янгурас кебек җир астында тереләй күмелеп калганчы, сикереп үлүең яхшырак дип уйлыйм да, таш кебек түбән атылам. Инде үлгәнмендер мөгаен. Шул хәтле биектән сикереп кем исән калсын? Ләкин ни гаҗәп, мин исән, чөнки янгурас күтәреп алган. Бер сүз дәшми елмаеп карап тора. Аннары мине җиргә бастыра да, кулы белән еракта күренеп торган олы юлга төртеп күрсәтә. Ләкин минем янгураз яныннан китәсем килми. Аны кочакламакчы, күкрәгенә сыенмакчы булам. Тик янгураз этеп җибәрә. Күз ачып йомган арада каядыр китеп тә югала.
Аның артыннан йөгерергә телим. Аякларым тыңламый. Бер адым атлый алмый тора, таш катып басып торам. Ниндидер билгесез юл, дала имеш. Шул чак каршымда әллә кайдан әни белән әти пәйда була. Әнинең өстендә кешелеккә кия торган яшел йон күлмәк, әти кыска җиңле аппак күлмәктән. Әни үлгән иде бит. Ул нишләп монда йөри икән дип гаҗәпләнеп уйлыйм мин. Әти бик моңсу гына миңа карап тора. Бер сүз дәшми. Әни исә яныма ук килеп: "Кайт инде, кызым. Өйгә кайт син", ди. Шул чак уянып киттем. Йокым качты. Башны уй басты. Әни миңа кайт диде. Юкка гына төшемә кермәгәндер ул. Юкка гына кисәтмәгәндер. Кайтырга кирәктер. Кайту ничек булыр ул? Уйларым ерак юлга чыга. Иксез-чиксез галәмне кылачлап, җир шарын иңләп, меңләгән чакрымнарны мизгел эчендә үтеп, шатлыгыма килеп туктала. Туган йортка юнәлгәнче, иң әүвәл юл буендагы зиратка керә. Әнием кабере каршына тезләнә. Исәнме, әни? Мин кайттым. Авылда хәзер кыштыр инде. Урамнарны аппак кар күмеп киткәндер. Бәлки менә хәзер дә ишеп кар явадыр. Буран кытырадыр. Морҗалардан төтен чыгадыр. Безнең якларда кышлар бигрәк матур бит. Шу, мин дә сагынам түгелме соң? Сагынам икән шул. Һәм бу сагыш ташкыны күңелемә аппак карлар булып ишелеп төште. Мин бит кышны, бураннарны яратам. Кар яуганда күккә төбәләм дә, оча башлыйм. Чынлап шулай. Кар агымына озак карап торсаң, җирдән аерылып күккә күтәреләсең сыман тоела. Шундый хыялый, күңелле рәхәт халәт. Авыл кышлары тыныч, кичләре озын. Безнекеләр барысы да өйдәдер. Әбием аркасын җылы мичкә терәп ыек баш бәйлидер. Әти телевизордан яңалыклар карап утырадыр. Кифая, ул да бар бит әле бездә. Аны әти янына утыртмыйбыз. Ул өстенә алама халат, иске бишмәт, аягына кәлүш киеп, сыер саварга чыгып китсен. Дилбәре дә шунда, әнисе янында буталсын. Ә малайлар Илнар алдына китап дәфтәрен куеп тыныч кына дәрес әзерләп утыра. Әлбәттә шулай. Ул бит акыллы, тырыш малай. Ә тегесе мин күрмәгән, белмәгәне. Анысын нишләтик икән? Кифая баласы матур да, тәртипле дә булырга тиеш түгел. Ул юнсез, мөгаен тавышланып, бөтенесенә комачаулап йөридер. Шулайдыр. Ә мин күңелем белән урам капканы ачып, ишек алдына үтәм. Ишеккә кагылам. Тик ачмыйм. Никтер ача алмыйм. Нәрсәдер тоткарлый. Никтер эчкә үтәсе килми. Һәм мин кире борылып чыгып китәм. Эй, саташу бу. Төш белән өн арасында саташып йөрү. Бу Румиясы тагы төнгә каршы кеше куркытып, йокы качырып йөрмәсә соң. Ә мин жүләр, авыртмаган башка таяк алып, ни дип тыңлап утырдым инде аны. Күп белсәң тиз картаерсың дигәннәре шулдыр инде ул. Мине монда ни генә тота хәзер? Югалтырлык ни нәрсәм бар? Төенчегеңне җый да яхшы чакта ычкыннар гизә. Әни әйтте бит, кайт диде. Димәк, кайтырга кирәк. Майлы суны җирле халык баса. Аларга ни әйтәсең? Үз илләре. Әлегә тыныч кына йөриләр дә. Әгәр аларда русские в Рязань, татары в Казань дип кычкыра башласа, сәнәк чалгылар күтәреп урамга чыксалар. Төне буе мине шундый ямьсез уйлар җәфалады. Төнен өметсезлек бәйрәм итә шул.
Иртән торгач, уйларым яктырып китте. Бөтен шик-шөбһәләр дә чүп кенә булып тоелды. Кырым татарларында, немецларны да, башкаларны да беркем кумады лабаса. Барысы да үзләре теләп китте. Беркемгә кагылганнары, кимсеткәннәре юк. Майлысу халкы әлегә тыныч кына, матур гына яшәп ята. Бәлки, юкка хафаланабыздыр. Бу чуалыш, буталышлар вакытлыча гынадыр. Мин аны ерактан ук танып алдым. Балалар белән һавага йөрергә чыккан идек. Урам яклап рәшәткәгә сыенган таныш сын күземә чалынды. Күзләрен кысып, безнең тарафка төбәлеп карап торучы кеше Сиражетдин агай иде. Янына килеп исәнләштем дә: "Әссәламу галейкум, Сиражетдин әкә. Хәлләрегез ничек? Ситарыдан хәбәр бармы? Кайда ул? Кем белән?" дип бер артлы сорау яудыра башладым. Барысы хакында да беләсе килә. Тик җавап бирүче булмады. Сиражетдин агай миңа сәерсенеп карап куйды да, бер сүз дәшми башын иеп китеп барды. Үзбәк картлары хатын-кыз белән санлашмый. Алайса нигә килде икән соң ул бирегә? Ситарыны юксыныпмы? Әллә үтеп барышлый, болай гына күз салганмы? Артыннан йөгерәсем, бабайны юатасым килде. Тик бу файдасыз эш иде. Барыбер сөйләшмәячәк. Икенче көнне ул тагын килде. Тагын шулай рәшәткәгә сөялеп басып торды. Әллә акылы зәгыйфләнде микән? Мескен бабай картлык көнендә япа-ялгызы калды. Җанын кая куярга белмичә, ялгызлыктан аптырап тилмереп йөрүедер инде. Мин Сиражетдин агайга кызганып карап куйдым. Шул чак үз янына чакырып, ул миңа кул изәде. Койма аша сөйләшү җайсыз булганга, урам ягына чыктым. Сиражетдин агай миңа ниндидер төргәк сузды. Бер сүз әйтмәде. Сагышлы күзләре ирен чите белән көчәнеп елмайды да, минем янда озын-озак тоткарланмый, аксый-туксый китеп тә барды. Кабаланып төргәкне ачтым. Аннан берничә фото рәсем һәм алтын балдак килеп чыкты. Рәсемнәрнең барысында да янгыр аз иде. Хатыны, кызы белән, үзе генә. Арада саргайып беткән бик күптәнге сүрәт тә бар. Анда бәләкәй янгыраз әтисе белән бугай. Шул фото рәсемнәрне берничә көн кулдан төшермичә, истәлекләргә чумып, яман сулап йөрдем. Аннары: "Җитәр, кызый, булай ярамый. Я тагы чиргә сабышырсың" дип, барысын да ераккарак җыеп куйдым. Бер атнадан Сиражетдин әкәнең үлеме хакында хәбәр җиткерделәр. Сагышыннан китеп баргандыр инде бичара. Аның минем янга килүе, янгыразга бәйле бөтен истәлекләрне кулыма тапшырып калдыруы бик сәер иде. Күрәсең, янгыраз белән очрашуыбыз хакында ул сизгән, белгәндер. Бәлки, янгыраз үзе үк сөйләгәндер. Бердән-бер энекәшеннән калган бар ядкәрне тикмәгә генә миңа тапшырмас бит. Алтын балдакны уң кулымның атсыз бармагына киеп тә куйдым. Белмим, кемнеке булды икән ул? Янгыразныкымы? Тамараныкы? Әллә Сиражетдин әкәнекеме? Мөгаен, соңгысыдыр. Янгыразның балдагы юк иде сыман. Бәлки булгандыр да, минем янга килгәндә салып куйгандыр. Сиражетдин агай бу балдакны нигә миңа бирде икән? Әллә янгыразны онытма, аңа тугры бул дип әйтергә теләдеме? Румия сөйләгән ак сакаллы картның сүзе дөрескә чыкты. Хәзер СССР дигән ил юк. Без хәзер чит ил кешеләре булып калдык. Кыргызстанда айрым дәүләт. Хәзер инде Россиягә кайтулары җиңел булмастыр. Гел елмаеп торучы,
Күп итеп тәмләп сөйләргә яратучы Горбачевны да урыныннан алганнар икән. Борчылма, хөрмәтле президент, тәхетеңә дә үзеңә дә тимибез, дәүләтеңне генә тартып алабыз дигәннәрдер. Дәүләте булмагач, нинди тәхет, нинди патша булсын ди инде. Башын иеп китеп барган тамгалы патшабыз. Менә шундый хәлләр. Серле таулар, шүл далалар, сусыз күл диңгезләр җирендә бөек күчеш чоры башланды. Инде урыслар да кузгалды. Ләкин йортларын сата алмый интегәләр икән. Алгучы юк ди. Кыргызларның башы түгәрәк, бигере кыланалар. Барыбер калдырып китәсез. Сатып алганчы бушка эләктерербез дигәннәр имеш. Бөкресен торгызып төзегән йортын кемнең бушка калдырып китәсе килсен ди. Миңа юк икән, сиңа да булмасын дип, берәү кызган килеш куәтле бульдозер алып килгән дә, йортын җир белән тигезләп тә куйган. Бер нәрсәсез чыгып киткәннәр майлы судан. Алардан күреп тагы бер ничә гаилә шулай иткән. Шуннан соң инде йортларны сатып алучылар да табыла башлаган. Китәргә кирәк, безгә дә китәргә кирәк дип кабатлый Фатыйма апа. Ичмасам Ләбиб исән булса иде. Әкрен генә җыенабыз. Тавык куяннарны суеп аша бетердек. Мунча яккан сайын өйдән кирәкмәс әйберләрне җыеп яндырабыз. Арзан бәягә булса да, диван, кәнәфиләрне, телевизорны сатып җибәрдек. Әнәс паспортлар, документлар белән йөри. Анда кем ничек булдыра, шулай кайыра. Бөтенесен майларга, акча төртергә кирәк ди. Чит илгә китәргә җыенабыз бит. Румияләр дә китте. Апасы янына, Кырымга. Алар йортында хәзер 5 балалы кыргыз гаиләсе яши. Фатыйма апаларның йортын шуларның туганнары алмакчы була икән. Инде килеп карадылар. Йортның эчен тышын тикшерделәр. Бәяләр дә килешенгән, бушатасы да китәсе генә. Безнең бакчада элеккеләрдән Вера апа да Динары гына калды бугай. Динарының ире кыргыз, теләсә дә бер кая китә алмый. Вера, барыр җирем юк, үлсәм шунда гына үләм ди. Майлы суда урыс, татар, үзбәк, кыргызлар гына калып бара бугай. Имеш, киләчәктә бакчада да, мәктәптә дә, эштә дә, һәр кайда бары кыргызча гына сөйләшергә, укырга кирәк булачак. Таләп шундый. Биредә яшәүче һәр кеше, нинди милләттән булуга карамастан, җирле халыкның телен, тарихын, мәдәниятен белергә тиеш. Белмисең икән, эшсез урынсыз каласың. Замана шуңа бара. Без татарлар телләре охшаш булгач, әз генә сукалар идек анысы. Урысларның мәңгедә ни кыргызча, ни үзбәкчә өйрәнәсе сөйләшәсе юк. Алар да тәкәбберлек баштан ашкан. Без бөек милләт дип саташып йөриләр. Бер көнне бездә эшләүче кыргыз кызы Алтынай белән сөйләшеп кайттык. Китмәсеннәр иде урыслар. Татарлар да китмәсен иде. Аларны беркем кумый ич. Ник китәләр инде, ди Алтынай. Мин Клараның сүзләрен искә төшереп, ватан дәшә дим. Син дә китәргә җыенасыңмы? Әйе. Кая? Үз ватаныма, Татарстанга. Алдама, андый ил юк, ди Алтынай. Татарларның ватаны Монголия. Аның сүзләреннән соң мин тетрәнеп китәм. Барган җиремнән кинәт тукталып, ачы үпкә белән Алтынайның күмер күзләренә төбәләм. Кем әйтте? Каян ишеттең бу әкиятне? Дәреслеккә шулай язылган ич. Монгол татарлар урыс авылларын яндыралар, ширкәүләрне җимерәләр, кешеләрне суялар дигән. 13нче гасырда алар безнең җирләрне дә басып алган әле. Татарлар яман халык, варварлар, баскынчылар. Минем чынлап хәтерем кала. Эчем тышым ярсый. Алтынайның хаксыз сүзләренә карата йөрәгемдә дөрләп нәфрәт уты кабына. Нишләп әле татарлар варвар булсын ди? Әллә кайдагы монголларга безнең ни катнашыбыз бар? Ни сөйли бу Алтынай?
Тарих китабына чынлап та шулай язылган микәнни? Һич хәтерләмим. Шуңа күрә Алтынай белән бәхәсләшә дә алмыйм. Белмим мин тарихны. Мәктәптә юньләп укытмадылар. Тарих, география, ботаника дәресләре бездә булмады да диярлек. Институт бетереп, шул фәннәрне укытырга дип җибәрелгән яшь кызларның кайсы кияүгә, кайсы декрет ялына, кайсы шәһәргә китеп бара да, бу дәресләр үзеннән-үзе хезмәт дәресенә әйләнеп куя иде. Көзләрен колхоз басуларында бәрәңге чөгендер алабыз, язларын мәктәп бакчасында эшлибез, кышын кар көрибез. Инде бер нинди дә эш булмаса, алар урынына башка фәннәр керә иде. Училищеда тарихны укыттылар укытуын. Тик анда инде мин үзем укып интекмәдем. Дилбегә буе шпаргалка ярдәмендә имтихан тапшырып чыктым да, дәреслекләрне сөенә-сөенә китапханәгә илтеп таттым. Мине ул чакта үткәннәр түгел, киләчәк күбрәк кызыксындыра иде. Алтынайның сүзләреннән соң күңелдә икеләнү туды. Татарларның ватаны чынлап та Монголия микәнни? Юктырла, бер дә монголларга охшамаган ичбез. Тарих китабын өр-яңадан укып чыгарга кирәк әле. Кеше үз халкының, иленең тарихын белергә тиеш. Әгәр надан булмасам, үз милләтемне яклап, Алтынай белән аяк терәп бәхәсләшер идем. Наданлыгым аркасында телемне тешләргә туры килде. Ләкин сер бирәсе, кимсенеп каласы да килми. Безнең халык варвар түгел, дим. Әмма бу сүзләр генә аз иде. Дәлилсез, көчсез иде. Бераз уйланып баргач, кыргыз кызы алдында мактанасым, горурланасым килеп, беләсең килсә, безнең Муса Җәлил кебек батырларыбыз бар. Аны бөтен дөнья белә. Ул герой шагыйрь дип тә өстим. Алтынай да җавапсыз калмый. Ә безнең Чыңгыз Айтматов бар. Аны да бөтен дөнья белә. Шул мизгелдә үзем өчен мөһим бер ачыш ясыйм. Илең, милләтең белән мактанасың, горурланасың килсә, иң беренче булып танылган затлы шәхесләрнең исемен атыйсың икән. Хәтта аерым бер кеше дә үз милләтенең данын, абруен күтәрә ала. Шундый бийек шәхес булсаң икән ул. Без кунакчыл, киң күңелле халык. Бер кемне дә кумыйбыз, бер кемгә дә тимибез, дип кабатлый Алтынай. Аркашыны үтерделәр бит әле, дим мин. Теге чакта автобуста ду килеп кыргыз-үзбәкне хурлап кайткан Аркадий безнең бакчада эшләүче Камилә Клаваның ире булып чыкты бит. 3 көн элек менә шул бәндәнең үле гәүдәсен тапканнар. Бу турыда бөтен бакча гөр итте. Аның үлемендә безнең ни катнашыбыз бар? Бәлки аны урыслар я татарлар үтергәндер. Алтынай хаклы. Ул абзыйның үлеме сер булып калды. Аркадийның гәүдәсен Әндижан белән Ният арасында юл буеннан табып алганнар. Нишләп йөргән ул анда? Әллә теленә салынып, теләсәни лыгырдавыннан туеп, автобустан бәреп төшергәннәрме? Кем белә инде? Кем тикшереп тора моны хәзер? Китәләр. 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 Без дә китәбез. Жизни белән хушлашырга дип бергәләп мөселман зиратына мендек. Биредәге зиратлар безнең яктагылардан аерыла. Монда кабер өстенә агач куак утырту гадәте юк. Бары язулы ташлар гына рәт-рәт тезелеп тора. Жизнинең кабре әнисенеке белән янәшә. Таштагы язуга карагач, исән чакта әрнеп әйткән сүзләре искә төшә. Яшәгән көннәрдән сызык кына кала. Тагы бер 50-60 елдан соң Ләбиб Хәбировның тормышы да, үлеме дә бер кемне дә кызыксындырмас. Тормыш мәгънәсе хакында баш ватулар каберлектә башланадыр да әле.
бу хакта тирән итеп уйлыйсы килми, ләкин ачы булса да, мәңгелек хакыйкать шул. Һәр кешенең гомере балчык туфрак өеме һәм ташка уелган кичтеки генә сызык белән тәмамлана. Җирдә бары хәтер кала. Ул да мәңгелек түгел. Әллә бер уч булса да туфрак алыйкмы? Фатыйма апа сораулы карашын Әнәскә төби. Нимә кирәк? Аның белән нишлисең? Ди Әнәс. Шундый йола бар. Әтинең гомер буе яшәгән җире шунда, әби бабай шунда. Ул туфрак белән нишләмәкче буласың, әни? Без монда башка килә алмабыздыр, улым. Инде бер кайчанда. Ичмасам фотога төшерәсе иде. Ни дисәң дә, бөтен гомере шунда үткән. Сагынганда карар идек. Әнәс моңсу гына җавап бирә. Мин төшердем, әни. Барысын да төшердем. Йортны да, каберләрне дә, хәтта урамны да төшердем. Фатыйма апа сөенеп, Әнәснең аркасыннан кага. Рәхмәт, улым. Аннары икебезгә дә карап, сез кайта торыгыз. Мин үз җаем белән кайтырмын, ди. Гомер иткән ире белән икәүдән икәү калып сөйләшәсе, аңа соңгы сүзләрен җиткерәсе киләдер инде. Мәңгегә аерылышалар бит. Әкрен генә чыгу юлына юнәләбез. Китәсең килмидер, әйеме, Әнәс, дим мин. Нишләргә соң? Барыбер үзебезчә яшәтмәячәкләр. Китәсе килми дип, кыргызга әйләнеп булмас инде. Балалар турында уйларга кирәк. Аларның үз илләре, үз ватаннары булырга тиеш. Аның бу сүзләре миңа бик сәер тоела. Әле өйләнмәгән дә Әнәс тумаган балалары турында кайгырта. Кичен мин ялгызым гына Караташ ягына юнәләм. Бусы кышлак каберлеге. Чардугансыз, ташларсыз. Хәзер монда үле тынлык. Әйтерсең, биредә бер кайчанда тормыш әсәре булмаган. Җир астында күмелеп калганнарның исемен язып, туганнарына уртаклашу белдереп, берәр истәлек ташы куярга кирәк булгандыр бәлки. Тик бу хакта беркем дә уйламаган. Кышлак та юк, кешеләр дә. Хәтер дә юк. Кышлакны ташкын күмеп киткәндә, Янгураз белән Тамары кай тирәдә булды икән? Уртак каберләре кай тарафта? Мин тезләнәм дә, карашымны җиргә төбим. Хуш, Янгураз, мин сине онытмам. Гомерем буе яратырмын, сагынырмын. Кичер мине, Янгураз. Авыр минутларыңда яныңда була алмадым. Син üzülеп көткән газиз улыбызны саклый алмадым. Хуш, рәнҗеп калма миңа. Ул мине ишетми. Ул җир астында. Ясиндә укылмаган килеш, тереләй күмелгән изге җан. Аның рухына багышлап дуга укучы булдым икән. Сираҗетдин агай укыгандыр. Тик инде ул да юк. Ә мин бер нинди дә дуга белмим. Ни дияргә кирәк икән соң? Туфрагың җиңел, җаның тыныч булсын дияргәме? Җаны тыныч булмас инде аның. Туфрагы да җиңел була алмас. Ә таулар тыныч. Үзләренең яман эшләрен кылганнар да, бер ни булмагандай, битараф карашларын күккә төбәп эре генә яталар. Мин бу тауларны бер кайчанда сагынмам. Мин аларга үпкәләп рәнҗеп китәм. Бу таулар сөеклемне,
мәхәббәтемне, бәхетемне, киләчәгемне тартып алдылар. Хуш, Янгураз, мин китәм. Өченче бүлек. Без Ор каласында аерылыштык. Фатыйма апаларны Жизнинең туганнары каршы алды. Поездан төшкәндә мин дә әйберләрен ташышмакчы идем. Сабир абый якында китермәде. Борчылма сеңел, кызларга авыр күтәрергә ярамый. Үзебез карарбыз, җайларбыз. Әнәс белән икебезгә ярты минутлык эш бу дия, бик гайрәтләнеп, бер юлы икешәр-өчәр төргәк күтәрде. Уртача буйлы, таза нык бу абыйда Жизни чалымнары шәйләнә иде. Тик ул, гәрчә аннан олырак булса да, яшьрәк күренә. Гәүдәсе шәмдәй төз, йөзе шып-шыма, әби әйтмешли, кәртинкә кебек. Хатыны иркә көяз затлардан булса кирәк. Фырт киенгән, ясанган, төзәтенгән. Башын югары чиеп, иренен кысып, ханбикә сыман басып тора. Сабир абый Фатыйма апага якты чырай күрсәтеп, җиңги дип өзелеп торса да, моның авызыннан җылы сүз чыкмады. Киршән яккан йөзендә, сүнгән карашында аптырау чарасызлык, хәсрәт газаплар кичергән кешенекедәй мескен бер кыяфәт иде. Кул бирешеп кочаклашканда итенеп күрешкәннән соң, Фатыйма апа килендәшен минем белән таныштырды. Бу чибәркәй сеңлемнең кызы Наргизә була инде. Нәҗиб апа кешәнеп кенә елмая. Бик яхшы, безнең Азатка әзер кәләш булыр. Фатыйма апа яратып аркамнан кага. Наргизә дә кияү кайгысы түгел әле, шулай бит туганым. Үзләренә кайта ул. Әтисе, туганнары янына. Нәҗибә апаның катып калган хәсрәтле йөзе язылып китә. Шулаймыни? Кайтыр урыны булгач бик яхшы инде. Әйе, яхшы, дип мыгырданам мин. Чынлыкта исә миңа ифрат яман су. Бүген менә шушы чит каланың 7 ятлар таптаган бусагасында иң якын кешеләрем белән аерылышам. Алда билгесезлек кенә көтә. Хәл-хәләтемне аңлап, Фатыйма апа артымнан ярып кабат вагонга керә. Син безгә үпкәләмисеңме, туганым? Нигә үпкәлим ди, апа? Калырга кыстамаганга, чакырмаганга. Кая чакырмакчы буласың соң, апа? Үзегездә кеше өстенә кайтасыз лабаса. Шулай шул, туганым. Ни хәл итмәк кирәк? Алдагысын уйларга да куркам. Ничекләр генә яшәп бетәрбез? Фатыйма апаның күзләренә кабат яшь тула. Артык буйык иде ул. Карашында тормыш уты сүнгән, күңел канатлары салынган иде. Мин аны кычып алам. Бер-беребезгә сыенып, байтак кына дәшми утырабыз. Майлы суда чакта ук кай тарафларга барып урнашу турында сүз күп булган иде. Әнәс белән бу хакта байтак бәхәсләштеләр. Фатыйма апаның күңеле үзенең туган авылы Юкәлегә тартты. Анда чыбык очы булса да туган тумача бар, сыйдырырлар, ярдәм итәрләр дип өметләнде. Әмма шәһәр һавасы сулап, асфальтта тәгәрәп үскән әнәснең авылга кайтырга исәбе юк иде. Нишлим мин анда дип, аяк терәп каршы торды. Ахыр чиктә Ләбиб абыйның энесе белән киңәш табыш итеп, Ор шәһәренә кайтасы иттеләр. Рамиләләр әлегә кузгалмаска карар кылып, яхшы заманнарга өметләнеп, Ташкентта яшәп калды. Фатыйма апа бергә китик дип аларны күпме үгетләсә дә күндерә алмады. Кызыннан, оныкларыннан аерылу аның өчен зур тетрәнү, фаҗига иде. Бергә яшәмәсәләр дә, Ташкент кул сузымында гына. Теләгән чакта бар да кайт. Телефоннан да көн сайын сөйләшеп, хәл белешеп була.
Ә хәзер ике араны чакрымнар гына түгел, шикләр бүләчәк. Рәмиләләр безне озатырга килде. Аерылышу ифрат авыр булды. Фатыйма апаның йөзенә еламый карарлык түгел. Күзләреннән генә түгел, суырылып, саргайып киткән йөзеннән дә яшь тамар төсле. Бу җан гүя тоташ сагыштан тора иде. Соңгы көннәрдә генә түгел, хәтта соңгы айларда да мин аның йөзендә шатлык та, елмаю да күрмәдем. Картлык көнеңдә гомер иткән уяңны ташлап, газизләреңнән аерылып, җиде ят җирләргә чыгып китәле. Тормышны юктан башлыйсы, өр-яңадан оя корасы. Поезд кузгалмасын тагын. Төшим мин, ди Фатыйма апа моңсугына. Хәбәрләшеп торыйк, сеңлем, яме? Мин сиңа үзем хат язармын. Аның калтыранган салкын кулларын кысып, ярар дим. Аннары мине әнәс килеп кочаклый. Ул да хушлашырга менгән икән. Колагыма шыпырт кына: "Үпкәләп китмә, сестренка. Минем тилелекләрне кичер. Кайчакта бик яман булдым", дип пышылдый. Поезд кузгалып китә. Ор вокзалы перронында тиргәк-тиргәк чемодан, сумкалар арасында аптыраулы, уйлы, сагыш-хәсрәт тулы карашларын китеп баручы поездга төбәп, кадерле туганнарым басып кала. Кыргызстаннан кайтучы качаклар. Аларны хәзер шулай дип йөртәчәкләр. Кайларга гына барып сыйынырлар икән, илсез, йортсыз калган ул качаклар. Качаклар. Бигрәк котсыз сүз. Вагонда безнең ише куылган, сөрелгән качаклар гына түгел, зур-зур букча капчыклар аскан кара халык та бар. Булар Россиягә әйбер сатырга баручылар. Рубль Азия илләрендә бик кыйммәттән йөри. Хәзер инде ул валюта булып санала. Кайчандыр Россиядән озатылып, Ташкент, Самарканд, Әндижан базарларында еллар буе иссек кояш астында тузан җыеп, кия күбәләге ризыгы булып яткан әйберләр дә безнең кебек поездларга, самолетларга тиялеп, кабат үз ватаннарына кайта. Минем янда урын бушагач, каршыма чим кара күзле, шоколад йөзле бер егет килеп утырды. Аның әрсез, комсыз карашы Ташкенттан бирле мине ашап ялап бара иде инде. Тик әлегәчә яныма килергә җөрьәт итмәде. Әнәстән шикләнде бугай. Инде ялгызым калганны белгәч, кыюланды бу. Каршыма ук килеп утырды. Ут күзләрен туп-туры төбәп: "Кайярга барап сан гузал, узаккамый?" дип сорады. Мин аңламаганга салышып дәшмәдем. "Сиз үзи үзбекме, асалим? Үзбекчә тушынасыңмы?" Сөйләшергә теләгем юклыгын аңлагач китеп барыр дип өметләнгән идем. Кая ул, кымшанмый да. Ашкынлы күмер күзләре белән бораулап утыруын белә. Алай булмаса, былай дигәндәй урысчага күчте. "Красавица, куда едет?" Бу әрсез бәйләнчек юлдаштан тел яшереп кенә котылып булмасын чамалап дәшәсе иттем. "Мәскәүгә." Мәскәүгә", дип баш чайкады ул. "Ерак." "Ерак шул. Атың ничек синең?" "Айсара." "Ирең нигә ташлап китте, Айсара?" Әнәсне ирем дип уйлагандыр инде. Ул минем абыем иде. Ирең кайда?" Егет балдагыма ишарәләде. Ул Куйбышевта каршылый. "Андый шәһәр юк, хәзер аны Самара диләр." Мин гаҗәпләндем. "Шулаймыни?" "Ирең Самарада каршылый, ә үзең Мәскәүгә барам дисең", диде кара егет. "Мәскәүгә шуннан бергә китәчәкбез." Мин аптыраганнан гына сөйләшеп утырам. Югыйсә беркемне дә күрәсем килми. Җаным өши. Туганнар белән аерылышканнан соң әйтеп бетергесез яман су. Сүзләремнең рәте чираты юк. Белмим, бу адәм миннән ни генә өметләнәдер. "Айсара, әйдә мин синең янга күчеп утырам. Бергә күңелрәк булыр." Шул гына җитмәгән иде. Миңа былай да күңелсез түгел. Шактый тупас җавап бирсәм дә, егет бәйләнүдән туктамады. "Миндә сиңа таман гына ситса халатлар бар, аласыңмы?
Сөлгеләр бар, эшкә күлмәкләр, штаннар. Алып җибәрә Салим. Бар икән. Әрсез тигәнәк булды чистый. Күлмәк штан кайгысы дим инде. Кирәкми. Акчам юк. Егет тагын бераз лыгырдап утырды да, ниһаять үз урынына китеп барды. Миннән өметле сүз булмасын аңлап кул селтәде ахыры. Бу майлы күзгә юлны тизрәк, вакытны күңеллерәк үткәрү өчен үзе сыманрак бер җилбәзәк юлдаш кирәк иде бугай. Юлда ялгыз йөрүләре куркыныч икән шул хәзер. Үткән төндә генә бер хатынның сумкасын урлаганнар. Вагон буйлап елап чапты мескен. Бүтән документларым, акчаларым шунда иде ди. Аңа беркем ярдәм итә алмады. Каракның бүреге яна дисәләр дә, ул үзен эләктергәннәрен көтеп утырмаган. Бүреге ние белән чыгып шылган. Монда самолет түгел шул. Поездда пассажирлар үтәле йөрүче җил кебек, керә тора, чыга тора. Кем кемне күзләп тикшереп бетерсен. Әле берничә мәртәбә поездыбызга һөҗүм дә булды. Төнлә тәрәзәләргә таш аттылар. Бала-чага кызык эзләп шулай кыланамы? Әллә өлкәннәр уенымы бу? Билгесез. Поездны туктатып, кем хулиган эзләп йөрсен ди. Ташларның берсе безнең вагон тәрәзәсен ваткан иде. Аны одеял белән каплап куйдылар. Менә шундый заман. Юллар тыныч түгел. Еллар да тыныч түгел.